Ничек булсын инде ул без юри генә монда ир белән хатын дип дөньяга инде яратылмаганбыз инде. Мне кажется, булмас инде ул. Ничек инде аларсы хатын-кызсыз. Bu dünyаны хатын кызлардан башка hiç mümkün түгел китерергә. Юк, буларга мөмкин буларга тиеш түгел, алай буларга бит не может. Хатын-кызлар төп дип уйлыйм мин. Алар бит дөньяның терәге, семьяның терәге, семья учагының варючи. Минтимир Шаймиев bir тапкыр әйткән инде бит инде. Мине хатын шундый булмаса, хатыным вообще булмаса, мин президент та булмас идем дип әйткән иде. Шуңа күрә ул бик зур шундый мотивация дигән була һәм. 2,5-ның яртысын алсаң, яртысы гына кала бит инде. Ничек белән ашай яшәргә була? Әлбәттә, хатын-кызсыз булмый. Хатын-кызсыз бу дөнья ямсыз, кирәксез дип. Зато безнең стимул жизни безгә именно хатын-кызлар бирәләр. Алар алдынгы эшне эшлиләр, безне эшне эшләп бирәләр. Хатын-кызы бүген булмый. Hazır zamanları хатын-кыз yüzəginə tırsın дип әйтеп булмый. Хатын-кызлар күбесе инде күтәрелә башладылар. Җитәкче була башлады. Мин уйлыйм инде хатын-кызның беренче орны гаиләдә булырга тиеш. Ул мәсьәләдә ниндидер дә булса баланс булырга тиеш. Бик каты эшлисе килә торган хатыннар эшләргә тиеш. Инде әзрәк ялкаурак булган хатыннар инде идәдә утырса була. Аларга мин уйлыйм запрещать нельзя. Минем караш хатын-кыз идә утырга тиеш. Ул безнең ата-бабаларыбыздан калган уже на генетическом уровне ирләр сугышларда, атларда чапканнар, а хатыннар хранительницы домашнего очага, уют, красоту, любовь должны создавать дома. Ире эштән арып кайта икән, ул идә хатыны ашарга пешкән, иш яста. Үз яраткан эше булсын да, инде өйдә генә утырып, алай өйдә генә утырып мәйтән булмас ул. Ике крайностьтан китәргә кирәк. Уртаклык табып, хатынга лаек булган эштә эшләүдә мин проблем күрмим. Хранительство домашнего очага инде ул инде в любом случае. Алар шулай да булырга тиеш, потому что воспитываешь дочь, воспитываешь нацию дип юкка әйтмиләр бит инде. Хатын-кызлар үзләрен сүз буенча гына түгел, эш белән дә үзләрен күрсәтте. Кайбер һөнәрләрдә алар ирләрне дә артыграк эшлиләр, сыйфатрак әйберләр дә ясыйлар инде. Безне алар илһамдыралар һәр чакта. Хатын-кызлар инде илһамдырып ибәрсә, бүтән тауларны да астына әйләндерергә була дип уйлыйм. Хәзерге заманда бик көчле руководитель хатын-кызлар да була, шулай бит. Шуңа күрә иратларга ул мәсьәләгә мин уйлыйм кысылмаска. Бала тапсыннар, идә утырсыннар хатыннар. Мин шуны күбрәк теләрим. Кирәк мен аларның руководитель булганнары, бизнес-вумен булганнары, ул иратларның эшләре. Ират үзенең ирлеген югалтып бара. Хатын-кызлар киләләр, идә утырсалар, күбрәк бала тапсалар, уют, красоту наскай создавать торсалар, шулай. Татар семьяларында особенно безнең мөхиттә әйбәтрәк булыр дип уйлыйм. Булган хатын-кыз ул идә дә булдыра, эштә дә булдыра. Хатыннарның идәдә, эштә дә уңышларга да. Но мөмкинлек бар иде хатыннарга пенсиягә чыккач, киләчәк буынны тәрбияләр өчен аның ары белән бик каты занимация итәргә кирәк аларга. Барча хатыннарны 8 март көне белән котлыйм. 8 март байрамында бөтен хатын-кызларга исәнлек, саулык телим. Урысча әйткәндә, желаю женского счастья и материнского счастья. Менә иң мөһиме шул. Аларга Ходай Тәгалә исәнлек, саулык, сәламәтлек бирсен бөтен дөнья хатын-кызларына, оныкларын, онышчыкларын кичкенәдән матур иттереп, илне, телне, динне яратырга өйрәтсеннәр Илаһи Раббым. Хатын-кызлар булмаса, безнең тормышыбызда, безнең гомеребездә юк. Котлыйм, тазалык, зак гомер яратсыннар, яратабыз. Бүтән инде хыяллар бар, тормышка ашсыннар. Һәм инде бәхетлек телим. Благополучие, барсына да женского счастья. Бик аларга зур рәхмәт. Шулай итеп безнең яныбызда йөргәннәре өчен булышып, советлашып, күрәйсән саулысыннар. Алла Тәгалә ярдәм бирсен бүтән эшләрендә. Без сезне бик яратабыз, бик хөрмәт итәбез. Сезсез бу дөнья алай бик матур булмас иде.